Мәңгелек ут, мәңгелек хәтер. Ватанны саклап калыр өчен яу кырында башын салган батыр якташларыбызга бүген чәчәкләр китерәләр. Һәр кайсының исеме истәлек такталарына һәм якыннарының йөрәгенә уеп язылган. Ялкынлы җырлар, ватанпәрвәрлек белән сугарылган чыгышлар соңрак Казан ратушасына күчә. Бу зал бүген орденнар чыңына күмелде. Подвиг, который был совершен. Фронтта тылда кылынган батырлыклар илне, халкыбызны данлый. Җиңү яулавыбызда аларның өлеше зур. Каһарманнар сафыгына сирәйгәя. Былтыр республикада 32 герой исәпләнсә, быел 24. Советлар Союзының Татарстандагы соңгы герое Борис Кузнецовны да югалттык. Әмма батыр үлсә дә, аның даны мәңгелек. Менә бу егетләр аның исемен йөртүче кадет мәктәбеннән. Кем белә, бәлки алар арасыннан да яңа батырлар чыгар. Әнә, Газинур Хайруллин кебек, ярты гасырдан соң ватандашыбыз Михаил Девитаев батырлыгын кабатлаган шәхес ул. 7 кешелек экипаж Афганистанга әсирлеккә төшә. Качып кытылулары мөгъҗизага тиң. Просто мы хотели домой. Безнең бик тә өйгә кайтасы, иреккә чыгасыбыз килде. Шуңа бу адымга бардык та. 14 яшьлек Иван Павлиновның батырлыгы хакында соңгы атналарда бөтен республика шаулады. Янган өйдән тәрәзәне ватып, кечкенә энекәшләрен алып чыккан малайны хәтта президент та чын герой дип атаган иде. Герой дип санамыйм, якыннарым хакына бит. Хәер, туган түгел, чит кешеләргә дә ярдәм итәр идем. Батыр яуда гына түгел, хезмәттә дә беленә. Тассырның иң яхшы сыер саучысы Гөлбикә Абакаримова бу. 1971 елда аңа социалистик хезмәт герое исемен бирәләр. Тыныш кул белән булды җанкаем. Тиресендә үзебез түктек, суында үзебез ишердек. Өйгә кайту булмады инде безгә. Дежур торып, су җылытып, утын кисеп. Рамзилә Гафиятуллина, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.